Эфирден алықлар вақты студияда Алсын Өриева исәнмісіз. Бүгінгі шарылышының төп темалары. Түбек иштимагый уюшмасы советының семинар кеңешмесі. Ветерандар мөһим мәсьәләләр турында фикер алышты. Решая всевозможные проблемы, мы имеем таких очень четких единомышленников, людей, которые зарядом своей энергии и позитива, они всегда у нас впереди всех. Бірдем команда іші. Зей районында шартлы яңғынны сүндіру бойынша республика күрсәтмә яңғын тактик үйренілер узды. Действия Заинского района, подразделений пожарной охраны, показывали действия как и по тушению пожара, так и по различным действиям по спасению людей. Рус шағыры мемуарлар язушы Денис Давыдовның туылына 240 ел. Бүгілмәді хәрби ішлекліні иске алдылар. Давыдов 1812 елда француз гаскәрләрен Россия шигенә кадәр озата. Наполеон аны үзенең шәхси дошманы дип санап йөргән. Габдрахман ауылы мәдәниет йортында Татарстан Республикасы ветераннарының төбәк иҗтимагый оешмасы советының семинар киңәшмәсе узды. Чарада район башлыгы Тимур Нагуманов һәм Татарстан Республикасы ветераннарының төбәк иҗтимагый оешмасы рәисе Хәбир Иштираков катнашты. Очрашуның актуаль мәсьәләләре киләсе сюжетта. Очрашуда катнашучылар күп булды. Вәкилләр Әлмәтнең ерак торак пунктларыннан һәм республиканың башка районнарыннан да килгән иде. Много проводим выездных в течение года выездных мероприятий. Ел дәвамында күчмә чаралар, президиумнар, түгәрәк өстәлләр уздырабыз. Әмма менә безнең ветераннар хәрәкәтенең беренчел оешмалары белән без беренче тапкыр менә шундый форматта җыелдык. Очрашуны нәкъ менә Әлмәт җиреннән башлыйбыз. С вами собрались. Именно начинаем с Альметьевской земли. Әлмәт районы ветераннар советы сафларында 45 меңнән артык пенсионер исәпләнә һәм ул 101 башлангыч оешманы бердәштерә. Шуларның 64 шәһәрдә, 37 авылларда урнашкан. Әлмәт районы башлыгы Тимур Нагуманов ветераннар оешмалары вәкилләренә актив гражданлык позицияләре, битараф булмаганнар өчен рәхмәт сүзләре белдерде. Һәм аларның эшчәнлеге республика һәм федераль дәрәҗәдә югары бәяләнүен билгеләп үтте. Это люди действительно достойные уважения, благодарности, потому что коммуницируя и решая всевозможные проблемы, мы имеем таких очень четких единомышленников, людей, которые зарядом своей энергии и позитива, они всегда у нас впереди всех. Всем молодым дадут фору. Очрашу кысаларында ветераннар игътибары проектын гамәлгә ашыру, беренчел ветераннар оешмасының предприятие җитәкчелеге, профсоюзлар һәм яшьләр комитетлары, башкарма хакимият органнары белән хезмәттәшлек итү, яшь буынга рухи әхлакый тәрбия бирү буенча эш тәҗрибәсе һәм башка темалар күтәрелде. Клементей авыл җирлегенең беренчел ветераннар оешмасы рәисе Элина Уливанова өлкән буын кешеләрнең социаль-икътисади хокукларын һәм мәнфәгатьләрен яклау буенча ветераннар активының төрле яклы эшчәнлеге турында сөйләде. Мы с большим уважением относимся к нашим долгожителям. Без үзебезнең олы буынга юбилярларга зур хөрмәт белән карыйбыз. Башкарма комитет җитәкчесе, авыл мәдәният йорты һәм ветераннар советы хезмәткәрләре белән бергә һәрвакыт бәйрәмнәр белән котлыйбыз, бүләкләр ясыйбыз. Дарим цветы и подарки. Шулай ук мәдәният йорты фойесында күргәзмә узды. Анда җирле осталар ясаган кул эшләре күрсәтелде. Факел балаларны сауықтыру лагере территориясында шартлы яңғынны сүндіру бойынша республика күрсәтмә яңғын тактик үйренүләре узды. Онда Россия гадәттән тыш хәлләр министрлыгының Татарстан Республикасы буенча баш идарәсенең эчке хезмәте полковнигы Руслан Сәлимуллин үзе катнашты. Очрашуның максаты яңгын чыгуны кисәтү, аны нәтиҗәле сүндерү өчен шартлар тудыру. Әлеге чараның төп катнашчылары Зей шәһәре яңгын сүндерү оешмалары хезмәткәрләре. Тулырак Алсу Әхмәтҗанова дәвам итә. Факел балаларны сауықтыру лагерінде ығызыға балалар корпуслардан бір үйін болып йөгерешәләр. Шумлы сигнал яңгын булуын хәбәр итә. Әйдәманнар балаларның санын ачыклый. Бәхеткә бу чын түгел, янгын сүндерүчеләрне сынау гына. 10 берәмлек техника, 60 янгын сүндерүче. Балаларны эвакуациялау, шартлы төтен барысы да чын кебек. Шартлы янгын беренче корпусның 4-нче катында. Бүлмәләрдә 4 кеше калган. Урынга 11-нче янгын сүндерү коткару отрядының 88-нче янгын сүндерү бүлеге экипажы килә. Команда оператив эшли өчен һәр секунд мөһим. Наше подразделение регулярно участвует
Безнең бүлекчә даими рәвештә янгын тактик дәресләрдә катнаша. Бу янгын саклау бүлегенең шәхси составын әзерләү нигезләренең берсе. Чөнки нәкъ менә монда реаль объектларда барлык күнекмәләрне дә чын-чынлап эшләп бетерергә, объектны өйрәнергә һәм реаль янгын чыккан очракта кешеләргә оператив ярдәм күрсәтергә һәм милекнең зур югалтуларын булдырмый калырга өйрәнергә мөмкин. Предотвратить какие-то большие потери имущества. Беренче чиратта барлык бүлмәләрне тикшерү бара. Аннары 4нче кат тәрәзәсенә автобаскыч урнаштырыла һәм зыян күрүчеләрне коткаралар. Шуннан соң гына янгын сөндерүчеләр бинаның түбәсенә үтеп керә һәм янгынны сөндерергә керешә. Ул арада янгын сөндерү җитәкчесе бүлеккә урман массивын якларга буйрык бирә. Әлеге янгын сөндерү дәресләрендә һәрбер хезмәткәрнең көче һәм эше гомуми янгын сөндерү процессына йогынты ясый. Шуңа да бу өлкәдә бары командада эшли белүчеләр генә хезмәт итә ала. Действия Заинского района, подразделения пожарной охраны, показывали действия как и по тушению пожара, так и по различным действиям по спасению людей. Это как по специальным автомобилям. Зәй районы янгын сөндерү бүлекчеләренең гамәлләре янгынны сөндерү буенча да, кешеләрне коткару буенча да эш күрсәтте. Барлык төп кагыйдәләр дә үтәлде. Җитәкче яхшы бәя биргәнен дә соңыннан хәбәр итте. Персонал шулай ук янгын сөндерүчеләр килгәнче яхшы эшләде, эвакуация ясады, барлык балаларны һәм хезмәткәрләрне бинадан чыгарды. Начальник службы пожаротушения доложил, оценка отличная, хорошая. Все действия провели на отличном уровне. Персонал также до прибытия пожарных подразделений сработал на отлично. Произвел эвакуацию всех детей, работников. Нәтиҗәдә 145 квадрат метр мәйданда янгын сөндерелде. 4 кеше коткарылды. Барлык процесс тәмамлангач, катнашучылар полковник Руслан Салимуллиннан мөһим киңәшләр, искәрмәләр алдылар. Наша задача посмотреть учения, оценить, провести разбор. Безнең бурыч дәресләрне карау, бәяләү, шәхси состав белән сөйләшү, уңай якларны күрсәтү һәм хаталарны әйтү. Без шулай эшләдек тә. Нәтиҗә өйрәнүләрне без яхшы үтте дип уйлыйбыз. Уңай максатка ирешә алдык. Хезмәт күрсәтүче персонал балаларны вакытында эвакуацияләде. Шулай ук үз бурычын үтәде. Персонал вовремя эвакуировал детей, тоже со своей задачей справился. Алсу Ахмаджанова, Илдар Гыймаев, Яңгыр вакыты Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Башка темаларга. Татнефть Хайрия фонды ярдәме белән калабызда 2нче Бөтен Россия креатив индустрияләр форумызда. Аның кысаларында эшлекле очрашулар, файдалы лекцияләр, кызыклы остаханәләр планлаштырылган. Кичә яшьләр треги тамамланды. Әлмәттә Росмолодежь грантлар бәйгесенең мөһим этабы проектлар яклау туры узды. Аның җиңүчеләре белән Лина Хәсәншин танышып кайтты. Нефтьче мәдәният йортында узган тантана «Вдохновляем, илһамландырабыз» концерт программасына гыйбарәт булды. Грант отучылар исемен игълан иткәнче барлык катнашучылар сәхнәдә биеп күмәк фото ясады. Аннан Әбием Project төркеме һәм DJ Лилу тамашачылар залына җыелган һәркемгә күтәренке кәеф бүләк итте. Уже несколько дней в городе Альметьевске. Вчера и сегодня мы были членами жюри. Без инде берничә көн Әлмәттә, кичә һәм бүген без Росмолодежь гранты безнең илдә яшьләр өчен иң зур федераль проектларның берсе булган бәйгенең жюри әгъзалары булдык. Ел саен бөтен ил буйлап бик күп иҗади креатив кешеләргә ярдәм күрсәтелә. Һәм биредә бик күп яшьләрне нәкъ менә 35 яшькә кадәрге егет-кызларны күрү зур бәхет. Алар шәп проектлар уйлап таба. До 35 лет, которые придумывают классные проекты. Экспертлар сүзләренчә, алар рәссамнарны, музыкантларны, мәдәният эшлеклеләрен, креатив проект авторларын, дизайнерларны күргәннәр. Үз проектын яклаучылар киләчәккә яхшы потенциал булачак дип саный. Проекты интересные, идеи интересные, видно, что ребята заряжены. Проектлар кызыклы, идеяләре белән янулары күренә. Кире элемтәгә килгән вакытта җиңәчәкме, юкмы икәнен дә белмәделәр. Ә мин аларның инде җиңгәннәрен белә идем. Идея белән янган кешеләргә ничек грант ярдәмен бүлеп бирмәскә инде. Идеи горят. И как вот таким людям, да, не выделить грантовую поддержку? Экспертларыбыз илебезнең һәр шәһәре Әлмәт кебек үссә, без тиз арада бөтен планетадан алда булыр идек, ди. Чөнки креатив яңаша уйлауга ашкыны бу бик шәп дигән фикерне калабыз кунаклары еш җиткерде. Команды писали, сегодня они меня поддерживали. Мы 2 дня ездили. Команда белән проект яздык. Аны яклауның асылын аңлау өчен 2 көн Түбән Камадан бирегә консультация тыңларга килдек. Проект әлегә Түбән Кама шәһәрендә генә гамәлгә ашырылачак. Ул сәламәтлек мөмкинлекләре шикләнгән кешеләрне экологик акцияләргә җәлеп итүгә юнәлдерелгән. Проектта 300 үзенчәлекле яшь кеше катнашачак. В проекте примет участие 300 молодых людей с ОВЗ.
Грантлар бәйгесендә катнашып җиңүчеләр арасында Алина Маннапова да бар. Ул иң зур суммалы сертификат иясе булды. Әлмәт музыка фестивален тормышка ашыру өчен аңа белгечләр советы 720 мең күләмендә грант ярдәмен тәкъдим итте. Алина Маннапова Әлмәт музыка фестивале проектын уңышлы яклый. Моңа кадәр яшь Әлмәтленең грант бәйгеләрендә катнашканы булмаган. Беренче һәм нәкъ шушы йөрәгем белән бирелгән проект белән катнаштым ди ул. Для меня он очень важен, это, так скажем... Проект миңа бик мөһим. Балам кебек, безнең зур команда бу проект белән янып йөри, аны алга таба үстерергә тели һәм безгә ярдәм итәргә теләүчеләр дә күп. Хотят нам в этом помочь. Узган елның җәендә үз көчләре белән фестивальне инде уздырганнар иде. Ул вакытта яшьләр үзәге мәйданчыгында үткән музыка бәйрәме чыннан да масштабы белән зур булмаса да, үз тамашачысын тапкан, иң мөһиме, әле кабынучы гына йолдызларга чыгыш ясарга мөмкинлек бүләк иткән иде. Фестиваль охватывал... Фестиваль кешеләрне бары тик үтеп баручы трафик хисабына гына кулачлады. Яшьләр үзәге яныннан узып баручы кешеләр менә очраклы рәвештә генә күз салгандай булды. Әмма төркемнәр ул вакытта инде күп иде һәм яшь коллективлардан башкаручылардан без кайда чыгыш ясарга белмибез, зинһар безгә мәйданчык бирегез дигән мөрәҗәгатьләр күп иде. Активным сообществом решили организовать такое мероприятие. Шулай креатив бергәлек буларак Әлмәт музыка фестивален оештырырга карар кылдык ди Алина. Һәм быел балаларны яклау көнендә шәһәр пляжында узган фестивальне исенә төшерә. В 2024 году мы уже расширили свои горизонты. Быел без үз уфукларыбызны киңәйттек дип әйтик. Күбрәк коллективлар алдык һәм шәһәрләрне кулашладык. Бөтен Татарстан диярлек кулашланды. Хәтта гариза биргән күрше төбәкләрдән дә кешеләр бар иде. Безнең турыдан-туры сайлап алу этабы булды. Кызганычка каршы, бу көнне без барлык коллективларны да кулашлый алмадык. Әмма быел без фестивальдән соң грантка бирергә булдык. Желающие, но в этом году мы решили подать на грант сразу почти после фестиваля. Әлмәт музыка фестивален үстерергә телибез. Киләчәктә аны зуррак, киңрәк, масштаблырак итәсе бөтен төбәккә, хәтта илгә үзебез турында белдерәсе килә, ди Әлмәтле. Лина Хәсәншина, Илдар Гыймаев, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Каракүз этномодерн фестивале бу атнада да дәвам итәчәк. Алдагы елларда Әлмәтләрне автор башкаручылар, тәмле пешерүчеләр, очып биючеләр белән танышу көтә. Моңа өстәп, кино һәм театр сәнгатен яратучыларга да очрашу өчен тирәлек булачак. Кая барып ни күрәсен, Рәдифә Нугманова белә. Аулак заманча театрның 2нче бөтен Россия фестивале Колабыз халкы һәм кунакларын быел иңенче тапкыр сөендерәчәк. Фестивальнең үзәк мәйданчыгы Әлмәт иҗтимагый үзәге. Программада Мәскәү, Казан, Әлмәт, Төмән, Новосибирск һәм Пермь театр коллективлары спектакльләре. Һәр спектакльдән соң фикер алышу каралган. Моннан тыш Россиянең әйдә баручы театр белгечләре, режиссерлар, драматурглар һәм педагоглар лекцияләр һәм мастер-класслар үткәрәчәк. Алдагы елларда бию сәнгатен яратучылар өчен 4нче воздух-һава заманча хореография фестивале узачак. Ул 2 өлешкә бүленгән. Көндез иң яхшы хореографлар һәм танылган бию проектларында җиңүчеләр, һөнәри биючеләр, мәдәният йортлары өстәмә белем бирү үзәкләре, махсус мәктәпләр, студияләрдә шөгыльләнүчеләр белән тәҗрибә уртаклашачак. Остаханәләрдә катнашу өчен Татарстан, Башкортстан һәм Россиянең башка төбәкләреннән 100дән артык кеше теркәлгән. Фестивальнең белем бирү өлеше Нефтче мәдәният сараенда узачак. Биредә 6 мастер-класс планлаштырылган. Дәресләр барлык фестиваль көннәрендә 10 сәгатьтән 17 сәгатькә кадәр узачак. Каракүзнең иң көтеп алган вакыйгаларының берсе танылган автор башкаручылар остаханәсе. Бу фестиваль парт концерты белән тәмамланачак. Ул 27 июльдә 16 сәгатьтән 22 сәгатькә кадәр дәвам итәчәк. Тамашачылар кояш баюын шәһәр күлендә бардлар белән бергә каршы алачак. Каракүзнең тәмле өлеше дә шулай ук бу елларда шәһәр күле территориясендә узачак. Биредә көн дәвамында фестиваль кунаклары төрле гастрономик изләнүләр, иң яхшы шеф-поварлардан остаханәләр, спорт чаралары һәм мавыктыргыч балалар программасы тәкъдим итә. Рәдифә Нугманова, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. 27 июль көнне рус шагыйре, мемуарлар язучы хәрби эшлекле Денис Васильевич Давыдовның тууына 240 ел тула. Аның утары һәм чиркәүе Бөгелмә районының Чиркова авылында урнашкан булган. Хәрби эшлеклене Халыклар дуслыгы китапханәсендә искә алдылар. Тулырак Айгөл Шәрәфиева. Генерал Денис Давыдов үз заманының иң колоритлы фигураларының берсе. 1812 елдагы Ватан сугышы елларында Давыдов партизан отрядларында хезмәт итә. Дошман тылында эшләгән беренче иреклеләрнең берсе була. Яхшы командирның гусарлар эскадроны, русчалатып әйткәндә эскадрон гусар летучих легендар була. Һәм дошман гаскәрләренә каршы бик катты сугыша. Шагыйрь һәм хәрби эшлекле истәлегенә багышланган лекцияне Халыклар дуслыгы библиотекасы оештырды.
Это народный герой. Денис Давыдов ул халык герое. 8 сугышта катнашкан. Аның хатынының йорты Бөгелмә районының Чиркова авылында урнашкан була. Шуңа да ул бирегә килеп йөри. Давыдов 1812 елда француз гаскәрләрен Россия чигенә кадәр озата. Наполеон аны үзенең шәхси дошманы дип санап йөргән. Очрашуга җәйге ял лагерьларында ял итүчеләр килгән. Балаларның китапханәчеләр белән очрашуы моның белән генә тәмамланмады. Алар экология һәм әйләнә-тирә мохитне саклау темасына да сөйләштеләр. Мы деткам напомним, как оказать. Без балаларга әйләнә-тирә мохитне саклау турында да искә төшерергә булдык. Кошларны ашату, тирә-як мохитне чүптән арындыру, чистарту турында сүз алып барабыз. Балалар мастер-класста да катнашып, ташландык материалдан куяннар ясадылар. Айгөл Шәрәфиева, Зирак Сәйдкулов, Яңалыклар вакыты, Әлмәт Луч телекомпаниясе. Ознакайның Солнышка Кыяшкай балалар сәламәтләндерү лагерында быелгы җәйдә барысы 280 бала ял итә. Шушы көннәрдә генә 3нче сменаны тантаналы ачу чарасы узды. Аны безнең төшерү төркемендә күреп кайтты. Илмир Шәрифуллина дәвам итә. Лагерның 3нче сменасында барысы 74 бала ял итә. Әлеге мизгелләрдә тантаналы ачылу чарасы бара. Россия балалар һәм яшүсмерләр хәрәкәтендә катнашучыларның алдынгылар хәрәкәте сменасы Ознакайда тәүге адымын ясый. Катнашучыларны район башкарма комитеты җитәкчесе Айдар Шәмсетдинов сәламләде. Поздравляем вас с началом этой смены. С праздником вас! 1960 елларда төзелгән Солнышка Кыяшкай лагере бик күпләр өчен җәйне күңелле һәм файдалы үткәрә торган иң яраткан урынга әверелгән. Сменалар тематикалы. Беренче смена безнең гаиләгә багышланган иде, икенче смена сәләт движениесына, менә өченче смена движение первых һәм 4нче сменада инде спортка багышланган. Гомумән сезонга 280 бала ял итә барлар. 3 отряд эшли, беренче отрядта алулар 14 яшьтән 10 яшькә хәтле, икенче отрядта 8 яшьтән 10 яшькә хәтле, өченче отряд иң бәләкәйләр инде кичкенәләр алар. Анда 7 һәм 8-9 яшьлек балалар. Лагерьда беренче тапкыр гына ял итәргә килүчеләр белән бергә инде 4нче җәен биредә уздыручылар да бар. Я в лагере Солнышко уже в 4-й раз. Мин Солнышко лагерында 4нче тапкыр. Һәрбер смена иң яхшысы кебек тоела. Һәр шәк киләп һәм Солнышко минем иң яраткан лагерем дип инанам. Сменаның темасы алдынгылар хәрәкәте. Чыннан да бик кызыклы. Быел мин бу хәрәкәткә кушылдым. Лагерда да бу юнәлешнең урын алуы бик яхшы. В лагере развивается эта деятельность. Смена чыннан да бик кызыклы булырга ошаган. Балалар белән беренчеләр, ягъни алдынгылар хәрәкәте активистлары, спикерлар шөгыльләнәчәк. Алар кызыклы тренинглар, осталык дәресләре үткәрәчәк. Солнышко лагерында, Ознакай лагерында, иң яхшы, иң безнең мотор лагерда балаларга бик ошый, бик зур рәхмәт руководительләргә, безнең җитәкчеләребезгә, менә булай оештырган өчен безнең сменаны безгә шундый күңелле балалар белән монда ял итәргә. Бүген хыялланабыз, иртәгә кыюланабыз диләр балалар. Ә без аларга күңелле яллар телик. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Бүгінгі шарылышта шулар иде. Мин Алсынуриева һәм монтаж операторы Булат Усманов. Сезнең белән саулашабыз. Исән сау булыгыз.